Бу вакыйга безнең эрага кадәр якынча 840 елларда булган. Ул вакытта Сирия илендә Ногаман исемле бөек гаскәр башы яшәгән. Шушы батыр гаскәри Махау зәхмәтеннән интеккән. Ишеткәнегез бардыр, Махау зәхмәте ул бик куркыныч йогышлы тире авыруы. Бу ширдән кешенең тәнендәге әгъзалары әкренләп чири һәм ул шулай терелә алмый үлеп китә. Кайчандыр бер вакыт Сириялеләр Исраил җиренә басып кергәч, кечкенә бер кызны да әсир итеп алып кайталар. Һәм әлеге кыз Ногаман хатынында хезмәтче булып кала. Бер көн шул кыз үзенең хуҗабикәсенә: "Әгәр әфәндем Ногаман Самариядәге пәйгамбәр янына барып килсә, ул аны Махау зәхмәтеннән коткарыр иде", дип әйтә. Ногаман хуҗасы патшадан рөхсәт алып Исраилгә китә. Ногаман үзе белән 300 килограмм көмеш, 60 килограмм алтын һәм 10 алмаш кием ала. Кайчандыр үзләре һөҗүм иткән илгә килеп, анда ниндидер пәйгамбәрнең үзен савыктыруын үтенеп барырга карар кылу, әлбәттә бөек гаскәр башы өчен җиңел булмагандыр. Моның өчен үзеңнең тәкәбберлеген аша атлап үтәргә һәм мискин кыяфәттә ярдәм сорап, сине дошман күрүчеләр янына барырга кирәк бит. Ногаманның Исраилгә килүе һәм аның белән нәрсәләр булуы турында изге язмада булай дип укыйбыз. Шуннан Ногаман Илиша янына юнәлеп, ат арбалары белән аның ишек төбенә килеп туктады. Илиша: "Бар, 7 кат үрдүн суында коенып чык, шуннан тәнең яңарыр һәм син чистарынырсың", дип әйтер өчен Ногаман янына үзенең хезмәтчесен чыгарды. Ногаман ачуланып китеп барды. "Пәйгамбәр яныма чыгар, Раббы Алласының исемен атап, авырткан урынга кулын салыр, Махау зәхмәтеннән арындырыр", дип уйлаган идем. Дәмәшктәге Обана вә Парпар елгалары Исраилнең барлык елгаларыннан яхшырак түгелме әллә? Шул суларда коенып чистарына алмый идеммени мин, дип ярсый бирде ул, кайту ягына уңайлап. Ләкин хезмәтчеләре аның янына килеп: "Атабыз, әгәр пәйгамбәр сиңа башка бер зур эш кушкан булса, әллә үтәмәс идеңме? Коенып чык, чистарынырсың дигәнне генә башкарырсың инде", диделәр. Һәм ул Аллаһы кешесе кушканча үрдүнгә 7 тапкыр чумып чыкты. Шуннан соң тәне сабый баланыкы сыман яңарып калды һәм ул чистарынды. Аннары ул үзе һәм озата баручылар һәммәсе Аллаһы кешесе янына әйләнеп кайттылар. Яубашы аның каршысына килеп басты һәм: "Хәзер миңа төгәл мәгълүмдер, Исраил Алласыннан кала бөтен җир йөзендә бүтән Алла юктыр. Инде хезмәтчеңнең бүләкләрен кабул итеп ал", диде. Аңа җавап итеп Илиша: "Мин хезмәт итә торган Раббы үзе шаһиттер, кабул итә алмыйм бүләгеңне", диде. Тегесе аны күндерергә тырышты, монысы исә ризалашмады. "Юлың имен булсын", диде аңа Илиша. Һәм Ногаман аның яныннан китеп барды. Менә шундый мөгъҗизалы хәл була Сирия иленең гаскәр башы Ногаман белән. Хәзер бу вакыйга турында бераз фикерләшеп, үзебез өчен кайбер нәтиҗәләр ясыйк. Ногаман Илиша пәйгамбәрнең ишек төбенә үзенең хезмәтчеләре һәм бай арбалары белән килеп туктагач, бу бөек кешене каршы алырга Илиша үзе чыкмый да, өенә дә чакырмый. Ногаманга кунакчылык та, хөрмәт тә күрсәтми торган әдәпсез һәм үзен эре тотучы тәкәбер кеше булганмы Илиша, ничек уйлыйсыз? Сезнең янга зур хөрмәт күрсәтеп, бүләк күчтәнәчләр күтәреп, ерак илдән берәр кеше юалынып килсә, өегезгә кертеп, чәй тәкъдим итеп, хәтта ярдәм итә алмасагыз да, аның үтенечен тыңларга булса да теләмәс идегезмени? Дөньяда яшәүче һәр кеше кебек үк Ногаман әлбәттә үзенә кадер хөрмәт көткән. Ул үзен моңа лаек дип санаган. Аның чагына эшләнсә, шул чакта дөрес дип исәпләгән. Ул көткәнчә, ул теләгәнчә эшләмәгәнгә, аның бик каты ачуы чыккан. Ул үзен хаксызга рәнҗетелгән итеп тойган. Тискәреләнеп, үпкәләп кайтып китәргә булган. Ачынып, хезмәтчеләренә Илишаны гаепләп сөйләгән. Бу очракта аның ачуы гадел һәм урынлы булып тоела. Монда бернинди дә гөнаһ юк кебек. Ләкин изге язма булай ди: һәр кем тыңларга өлгүр булырга,
сөйләргә һәм ачуланырга ашыкмаска тиеш. Чөнки кеше ачуы Аллаһы теләгән тәкъва тормышка алып килми. Кадер, хөрмәт, ихтирам көтү, үзебезне бары яхшы нәрсәләргә генә лаек дип исәпләү, үзебезчә эшләнсә генә дөрес дип уйлау, без көткәнчә килеп чыкмаганда ачу кабарту, үзебезне хаксызга рәнҗетелгән итеп тою, тискәреләнү, үпкәләү, җаның ачыну, гаепләп сөйләү, булар барысы да тәкәбберлек җимешләре. Кешеләргә карата көн сайын безнең дә ачуыбыз һәм үртәлүләребез чыгып кына тормыймы? Һәм әлбәттә без үзебезне хаклы санап, башкаларның үз-үзләрен тотышын гаепләп, аларның тәртибеннән зур ризасызлык күрсәтеп, еш кына хәтта нәфрәтләнеп ачуланабыз. Безнең шундый һәр гөнаһыбыз Аллаһыга каршы баш күтәрү ул. Кешеләргә ачуыбыз Аллаһының якыныңны ярат, аны кимсетмә, тәкәббер булма дигән әмерләренә буйсынмавыбызны, Раббыны соңга сукмавыбызны күрсәтә. Әлдә Аллаһы безне юкка чыгармый җир йөзендә яшәтә. Алай гына да түгел. Миннән йөз чөергән балаларым, кире кайтыгыз, тәүбәгә килегез. Үзегезне миңа, Раббыга багышлап, йөрәкләрегезне сөннәткә утыртыгыз. Сезгә яңа йөрәк, яңа рух бирәм, дип көтә Раббы Аллаһы. Нишләп Илиша Нагаманны өенә чакырмаган соң? Ул аңа дошман булгангамы? Әллә Нагаман мәҗүси кеше булгангамы? Әллә аның авыруы үзенә юга дип курыкканмы ул? Җавапны изге язмада күрергә була. Соннар китабы 5-нче бүлек. Раббы Мусага әйтте: Исраиллеләргә шуны боер: югышлы тире авыруы булган, бүлендеге килгән һәм мәеткә кагылып нәҗисләнгән кешеләрнең барысын станнан сүрсеннәр. Станны нәҗисләмәсен өчен андыйларны ир кешеме ул хатын-кызмы яныгыздан сөрегез. Чөнки анда Исраиллеләр арасында мин яшим. Бәлки шуның өчендер Илиша Махау авырулы Нагаманны ул чистарынганчы үз өендә кабул итмәгән. Тагын менә ничек фикерләү шулай ук изге язма өйрәткәнчә булыр. Илиша пәйгамбәрнең үзен шулай тотуы Аллаһының ихтыяры буенча булган. Чөнки без беләбез, безнең тормышта ни генә булмасын, берсе дә Аллаһының ихтыярыннан тыш булмый. Әгәр без ширлибез икән, димәк моңа Аллаһы юл куйган. Әгәр безне кимсетәләр, рәнҗетәләр икән, моңа да Раббы юл куйган. Һәм гадәттә ширләр, кимсетелүләрне без Аллаһыны эзләсен, аңа ихлас иман итсен өчен Раббы үзе җибәрә яки моңа юл куя. Нәтиҗәдә авыр ширләр һәм түбәнсетелүләр яхшыга китерә, Раббыга ихлас иман итүгә, юлларыңны төзәтүгә. Монда да Аллаһы Нагаманга кимсетелү аша тагын бер сынау биргән. Әгәр Нагаманны хезмәтчеләре үгетләп туктатмасалар, ул бу сынауны үтә алмыйча ярсып өенә кайтып китәр иде. Һәм савыга да алмыйча, Раббы Аллаһыга иман да китермичә үлеп китәр иде. Хезмәтчеләренең аңа шундый үгет бирүләренә соңыннан әлбәттә Нагаман гомере буе рәхмәтле булып һәм сөенеп яшәгәндер. Шулай ук Нагаманның сөенече тәне савыкканга гына түгел, җаны тәмуктан котылганга да. Нагаман яхшы аңлый, бер кемдә терелтә алмаган бу махау зәхмәтеннән аны Үрдүн суы да пәйгамбәр Илиша да түгел, Раббы үзе савыктыра. Чөнки мондай эшне кеше башкара алмый. Һәм Илиша пәйгамбәр хезмәт иткән Исраил Алласыннан башка бөтен җир йөзендә бүтән Алла юклыгына Нагаман чын күңеленнән ышана. Пәйгамбәр Илиша Нагаманга Үрдүн елгасында 7 кат коенып чыгарга куша. Ничек уйлыйсыз? Әгәр Нагаман үз илендәге Абана һәм Парпар кебек күп сулы матур елгаларның берсендә коенып чыкса, махавыннан арыныр идеме? Яисә Үрдүндә 7 кат түгел, бәлки 3 кенә кат коенып чыкса, терелер идеме?
Юк, терелмәс иде. Ни өчен? Чөнки терелү өчен Аллаһының пәйгамбәр аша әйткән әмерен төп-төгәл үтәү мөһим. Пәйгамбәрнең кушканын төп-төгәл үтәү, аны чыннан да Аллаһы кешесе итеп ихтирам итү. Ул хезмәт иткән Раббыга һәм аның сүзләренең хаклыгына ышану ул. Изге язмада тасвирланган махау авыруы кешеләрне тәмугка илтүче гөнаһны сурәтли. Үтергеч гөнаһ шире һәр кешене Аллаһыдан мәңгегә аерды. Ләкин Раббы Алла беркемнең дә һәлак булуын теләми. Нагаман Үрдүн суына чумып, 7 кат коенган кебек, Аллаһының мәрхәмәтен эзләүчеләргә дә изге язма битләренә язылган хакыйкать сүзләренә чумарга боера Аллаһы. Хакыйкать кенә кешене гөнаһтан ирекле итә һәм аны үлемнән тормышка күчерә. Нагаманны терелтү өчен үзенең сүзен Аллаһы Илиша пәйгамбәр аша әйткән кебек, безне гөнаһтан арындыру өчен дә Аллаһы Гайса аша әйтә һәм аны тыңларга куша. Бу минем сөекле улым, ул минем куанычым, аны тыңлагыз, ди Аллаһы үзе күкләрдән җибәргән Гайса Мәсих турында. Кадерле милләттәшләрем, күкләр патшалыгы якынлашты. Тәүбә итегез һәм Аллаһы кемне тыңларга кушса, шуны тыңлагыз. Гайса сезнең дә җаннарыгызны коткарсын иде. Амин.